20 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал Хайырлы кийші хәзір болашақ темалар хақында. Жылылық сезоны башланғаннан берле республикада 1000-нен артық коммуналь авария тіркәлген. Су аға, турбалар иске, алмаштырылмыйлар. Налоглар кая китә икән дип сорыйсыбыз килә кайсы вакытта, беләсезме? Кышның беренче салкыннары Татарстан халкын ничек сынавы хакында. Инзилә Хөсәйнова. Казанда 2024 елга яңа тарифлар билгеләнде. Казанда безнең 1037 бердәмлек машина, автобуслар һәм троллейбуслар хәрәкәттә. Җәмәгать транспортында йөрү өчен күпме түләргә кирәк булачак? Шулпан Касыймова таныштырыр. Алма бирмә. Бүген Казанда ришвәтчелеккә каршы шундый исемдәге форум үтте. Алмаска һәм бирмәскә кирәк. Бу әйтергә җиңел, ләкин бу мәсьәләнең бик нечкә һәм четрик икәнен танырга кирәк. Чараның әһәмияте турында Илдар Сафиуллин. Татарстан бу кышның иң салкын ялларына әзерләнә. Синоптиклар бүген һава торышының тагында салкын аю турында хәбәр итте. Иртәгә һәм якшәмбе көнне Татарстанда температура -35-кә төшәчәк. Төньяк районнарда урыны белән 40 булырга мөмкин. Шуңа кирәк булмаганда урамга һәм ерак юлга чыкмаска киңәш итәләр. Республикага һәм Урта Идел буена зәмхәрир суыкны арктик циклон алып килде. Мондый салкын бездә 1978 елда күзәтелгән була. Яңа ел төнендә термометр -44 градусны күрсәткән. Алдағы көннегенә хөкүмәт комиссиясендә гадәттән тыш хәлләргә әзер булырга кирәклеге турында кисәткәннәр иде. Бүген исә Казанда 2 балалар бакчасы һәм берничә йорт җылысыз да калды. Көннәр бик салкын туру сәбәпле турбалар шыдамаган диләр. Башкарма комитетта шулай ук без бүген шәһәрнең берничә районыннан шалтырату да алдык. 3 урында су турбалары өзелеп, юлларга су агуы турында хәбәр иттеләр. Әлмәттә исә троллейбуслар чыбыклары да өзелә һәм эшчеләргә аны шушы салкында ремонтларга туры килгән. Проблемаларны ничек хәл итәргә җыйналар? Балалар бакчасы дүшәмбегә кадәр ачылырмы? Сорауларга җавапны Инзилә Хөсәйнова эзләде. Без гадәттәгечә бүген балаларны кабул иттек. Но хәзерге вакытта безнең балаларыбыз юк. Чөнки сәгать 12ләр тирәсендә безгә җылылык бетте дигән хәбәр килде. Бүген Казанның 168-нче балалар бакчасында эш көне кыска булып чыга. Нәкъ көн үзәгендә Курск урамындагы җылылык трубасы өзелә. Шуңа күрә җылылык бирүне туктаталар. Бина суынырга өлгергәнче тәрбиячеләр әти-әниләргә шалтырата. Күпчелеген 2 сәгать эчендә алып китәләр. Гадәттә шул 260-270 балалар йөри инде. Менә хәзерге көндә пока беркемдә юк. Безнең чөнки мөмкинчелегебез булмады балаларны монда калдырып, аларга җылытырлык безнең оборудованиебыз бик булмагач, шуңа күрә инде без инде әти-әниләрне шул өйгә алып кайтырга дип сорадык. Бүген Совет районындагы тагын бер бакча һәм дистәгә якын йортта җылысыз калган. Без авария булган урынга бардык. Монда 10 кешедән торган зур бригада эшли. Техника җәлеп ителгән, эш кайнап тора. Безгә билгеле булганча, бу турба әле кичә үк сафтан чыккан була. Бүген хәл яңадан кабатлана. Республика прокуроры Альберт Сөергулов бу мәсьәләне тикшерергә кушкан. Работа продолжается. Турбаны төзәтү эшләре бара, җылылык кичәдә беткән иде. Бүген иртәнге 5тә бирделәр. Кызганыч, бу хәл тагын кабатланды. Проблема көн азагына кадәр хәл ителәчәк. Бүген кем җылысыз, кем кайнар сусыз калды. Башкала үзәгендә чын мәгънәсендә елга хасил булган төсле. Монда Марсель Салимҗанов урамында су турбасы тишелгән. Ярты чакрым чамасы юлда су агып ята һәм ул шунда ук катып бузга да әйләнә. Нәтиҗәдә машиналар иркен хәрәкәт итә алмый. Юлның бер полосасы капланган. Биредә авария сәгать иртәнге 4ләр тирәсендә килеп чыга. Водоканал хезмәткәрләре 5тә төзәтү эшләренә керешкән. Кичкә кадәр проблеманы хәл итәргә шандыралар. Сорауларга җавап биреп торырга вакытлары юк. Мы сейчас работаем. Будьте, пожалуйста, добры, не отключайтесь. Көндез йортларга су бирүне туктатмадылар. Турба тишелүнең сәбәбен ачыклыйлар. Ул билгеле булуга ук тиешле чаралар күреләчәк. Монсы инде Сулыяк булак урамы. Биредә бер юлы 2 урында турба тишелеп канализация кыйларыннан су бәреп тора. Юллар шугалакка әйләнгән. Шунлыктан машиналар бөкедә утырырга мәҗбүр. Су ага, турбалар иске, алмаштырылмыйлар. Налоглар кая китә икән дип сорыйсыбыз килә кайсы вакытта, беләсезме? Без нәүбәтене бездә машиналарда йөрибез, машиналарны үтерәбез менә шушы юллар аркасында. Волгоград урамындагы 5 һәм 7 йортлар ишек алдында да шул ук хәл. Монда агып яткан су бузланып катып, колея хасил булган. Машинада да җәяүдә йөрү читен ди биредә яшәүчеләр. Берничә көн су агып ята. Монда гололед, то есть даже машинада йөрергә
Неудобства создают вообще большие. Бер атна эчендә водоканалның инженер шелтәрләрендә 30лап авария теркәлгән. Сәбәпләр төрле. Кайдалар иске трубалар сафтан чыккан, салкыннарның да тәэсире бар. Әлмәттә исә троллейбуслар хәрәкәт итә торган линияләр өзелә. Анда төнлә температура -30 булган. Белгечләр электр шелтәрләре суыкларга чыдамаган ди. Шулай да халык транспортны озак көтмәде. Проблеманы тиз хәл итәләр. Башкала халкы да җәмәгать транспортын начаррак йөри башлады ди. Резко салкынайды көннәр, шулай бит. Аннан соң транспортларда дөресен әйткәндә, мин кичә эштән кайтканда 1 сәгать кайттым. 40 минут остановкада басып тордым. Походу теге транспортлар әле бу салкынга әзер түгел. Республиканың төзелеш министрлыгы мәгълүматы буенча Татарстанда җылылык сезоны башланганнан бирле 1000нән артык коммуналь авария теркәлгән. Шуларның 160ка якыны җылылык белән тәэмин итү объектларында. Инзилә Хөсәйнова, Наилә Абдуллин, Яңа Гасыр каналы. Казанда җәмәгать транспортында йөрү өчен 2024 елга яңа тариф билгеләнде. 1 гыйнвардан акча белән 42 сум түләргә кирәк булачак, карта белән 38 сум алына. 100 сәфәргә исәпләнгән абонемент сатып алганда билет 28 сумга төшәчәк. Бүген бу турыда республиканың тарифлар буенча дәүләт комитеты утырышында хәбәр иттеләр. Бәянең үзгәрүе ягулык, электр энергиясе, запас частьләренең хакы арту һәм яңа техника сатып алу белән бәйле. Яңалыклар белән Чулпан Касыймова таныштырыр. Башкалада хәзер 1037 җәмәгать транспорты исәпләнә. 749 автобус, 182 троллейбус, 102 трамвай. Киләсе елның 1 гыйнварыннан аларда йөрү бәясе үзгәрә. Бүген республиканың тарифлар буенча дәүләт комитеты утырышында яңа тарифларны расладылар. Акча белән түләгәндә 42 сум булачак, акчасыз исәп өчен 38 сум булачак. Һәм инде электрон транспорт картасы белән түләгәндә 1 сәфәр өчен 38 сум, һәм инде 100 сәфәр алсагыз 28 сум булачак. Казанның башкарма комитетында әйтүләренчә, әлеге үзгәреш инфляцияны исәпкә алып эшләнгән. Хәзер ул икътисадта 6,7% тәшкил итә. Шулай ук башка чыгымнарның артуы да сәбәп була. Топливоның бәяләре үсте 20% бу ел дәверендә. Запчастларның бәяләре 20%-ларга үсте. Кешеләрнең зарплатларын күтәрергә кирәк. Транспортта кирәгесенчә водительләр килсен өчен. Шуңа сәбәпле тарифта үсмичә була алмый. Хәзер бу тармакка 1000 хезмәткәр җитми, 800 машина йөртүчеләр. Чөнки күбесе югары хезмәт хакы эзләп башка оешмаларга китә. Әйтик, такси йөртүчеләр 100 мең, йөк машинасында эшләүчеләр 170 мең сум ала. 2024 елда җәмәгать транспортын йөртүчеләрнең хезмәт хакын 58, кондукторларныкын 43 мең итмәкчеләр. Бәяне исәпләгәндә лизингтагы 25 троллейбуста исәпкә алына. ПТПлар 100 сәфәргә исәпләнгән абонемент сатып алганда билет бәясен 30 сум итүне сораган булган. Ләкин комитет моңа риза булмый. Алар аны 2 сумга киметә алган. Приходится аңларга принимаем инде нишләп була. Без генә нәрсәдер эшләп, например, жаловаться итеп, үзгәрми инде, ул артачак инде. Зарплатаны да артсалар әйбәт булыр иде. Для населения это очень, конечно, плохо, потому что в зарплате не прибавляется. Уна карым, чөнки обслуживать итәргә кирәк, ремонтлар да кирәк, ул көн сайын йөри. Хәзерге запчастлар арта тора. Бик яхшы безнең транспорт хәзер Казанда. Искиткеч прям вот. Шул хәтлек миңа ши кая чыксаң да менә Казанда шәһәр бик зур бит инде. Һәрбер урамга транспорт бара. Соңгы 5 елда Казанда 14 транспорт оешмасының 6-сы бөлгөнлеккә чыккан. Пассажирлар ташу күләме әле һаманда пандемияга кадәрге дәрәҗәгә җитмәде диләр. Киләсе елга җәмәгать транспортында 198 миллион кеше йөртергә планлаштыралар. Чулпан Касыймова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Прокуратура Яршалының гараж базарындагы янгын буенча җинаять эше кузгатуны таләп итә. Анда янгын куркынычсызлыгы буенча нинди таләпләрне үтәмәгәннәр. Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укып белә аласыз. Киләсе елга Россия президентын 3 көн дәвамында сайлаячакбыз. Тавыш бирү 15-нче, 16-нче, 17-нче мартта узачак. Бүген бу турыдагы карарны илнең үзәк сайлау комиссиясе кабул итте. Элла Памфилова сүзләренә караганда, берничә көн тавыш бирү Россиядә традициягә әйләнеп бара. Аның сайлаучылар өчен өстенлеге дә бар. Сайлау бер генә көн булса, кайберәүләр участокларга теге яки бу сәбәбе аркасында килә алмаска мөмкин. 3 көндә тавыш бирү мөмкинлеге күбрәк булачак.
Бүген Владимир Путин Россия президенты сойлауына үз кандидатурасын тәкъдим итәчәгендә әйтте. Ул Мәскәүдә Кремльнең тантаналар залында махсус хәрби операция геройларына алтын йолдызлар тапшырды һәм бүләкләнүче егетләр белән аралашты. ДНР герое Артем Жога аннан яңа сорокка үз кандидатурасын куюны сорады. Владимир Путин ризалыгын белдерде. В лице всего нашего народа, всего Донбасса, наших воссоединенных земель, хотел бы просить вас принять участие в этих выборах, потому что работы очень много. Благодаря вашим действиям, вашему решению мы получили свободу, право выбора, и мы хотим принять участие в выборах президента Российской Федерации. Вы наш президент, мы ваша команда, вы нужны нам, вы нужны России. Спасибо большое. Не буду скрывать, в разное время у меня были разные мысли, но сейчас вы правы, сейчас такое время, когда нужно принимать решение. Я буду баллотироваться на должность президента Российской Федерации. Бүген Рөстәм Миңнеханов Владимир Путинның үз кандидатурасын тәкъдим итү буенча фикерен белдерде. Ил өчен әлеге тарихи чорда Владимир Путинның бу карары шуны күрсәтә. Аның өчен иң мөһиме үз халкының язмышы. Ул һәр вакыт кешеләргә таяна. Россия шундый басым йогынтысында яшәгәндә ул халыкларны берләштерүче көч булып тора. Владимир Владимирович ярдәме белән Татарстан алдынгы төбәкләрнең берсенә әйләнде. Федераль программалар буенча без юл, мәктәп, хастахана, заводларда төзибез. Бу яңа эш урыннары халыкның тормыш сыйфатын яхшырту. Дәүләт башлыгы җитәкчелегендә илебез алга табада ныгыячак дип ышанам дигән Татарстан рәисе. Президент сойлавы 2024 елның төп сәяси вакыйгасы булачак. Ул 6 елга бер тапкыр уздырыла. Бүген Владимир Путинның үз кандидатурасын тәкъдим итү буенча белгечләр фикерләрен белдерә башлады. Кемдер моны көтелгән карар дип атаса, кемдер ил өчен шушы катлаулы чорда әһәмиятле адым дип саный. Многие мои коллеги прямо говорят, нет альтернативы. Альтернатива, может быть, она и есть, но такого опытного, подготовленного, любящего свой народ и свою страну руководителя, президента, я думаю, еще надо поискать. Владимир Владимирович поддержат россияне, татарстанцы обязательно, и мы сделаем все, чтобы он продолжил свою великую миссию. Әлбәттә, без президентыбызны хуплыйбыз. Чөнки хәзер күбесенчә илебезнең күп милләтле халкы ярдәме белән махсус хәрби операциядә хәл итүче Россиянең киләчәгенә битараф түгелбез. Владимир Владимирович Путин очень ответственный человек. Владимир Владимирович Путин бик җаваплы кеше. Ул халык ватаныбыз алдында шәхси җаваплылык тоя. Россиядә үз ролен миссия бурыч итеп кабул итә. Ул Россияны җитәкче булып кабул итеп алганда, илнең хәле катлаулы иде. Шушы еллар эчендә күп нәрсә үзгәрде. Дефолтлы, икътисады аксаган илдән без дөньяның әйдәп баручы дәүләтенә әйләндек. Священную миссию для себя, как долг. Рөстәм Миңнеханов Евразия икътисади берлеге дәүләтләренең таможня вәкилләрен кабул итте. Ул Татарстанның илдәге әйдәп баручы төбәк икәнен әйтте. Мондый вәкилләрне Казанда кабул итү зур дәрәҗәдә. Республика рәисе узган ел бездәге тышкы товар әйләнеше 8%-ка арткан. Евразия икътисади берлеге илләре белән бу күрсәткеч 11,5-ны тәшкил итә. Идел буе федераль округы буенча караганда тышкы товар әйләнешенең 30%-ы Татарстанга туры килә. Рөстәм Миңнеханов бүгенге очрашудан да зур нәтиҗә көтүен белдерде. Последние годы мы со всеми активно взаимодействуем, работаем. Совсем недавно была белорусские делегации. Мы сейчас бываем в Беларуси. В принципе, темпы роста они в прошлом году не падали, выросли в этом году. Ярчалыда КАМАЗ җәмгыятенең директорлар советы утырышы узды. Предприятиенең финанс күрсәткечләре җитештерүчәнлекне арттыру, автогигантның киләсе елга эш планын карадылар. Татарстан рәисе берничә хезмәткәргә республиканың дәүләт бүләкләрен тапшырды. Утырышта совет рәисе Ростех җитәкчесе Сергей Чемизов, КАМАЗның генераль директоры Сергей Кагогин катнаша. Соңра алар предприятиенең гыйльми техник үзәгенә барып, техниканың яңа модельләре белән танышты.
Бүгін Шабақсарда Фәрит Мөхәммәтшин катнашында узган Идел буе төбәкләренең закон чыгаручылар ассоциациясе утырышында авыл халкына югары технологияле медицина ярдәме күрсәтү, инициатив бюджетлау мәсьәләләре турында сөйләштеләр. Көннең беренче яртысында парламентарийлар Шабақсар районының Айкасы авылында фельдшер-акушерлык пункты ачуда катнашты. Ул илкүләм проект буенча төзелгән. Шабақсарның район хастаханәсе һәм травматология үзәге дә яңартыла. Киңәшмәдә исә авылларда яшәүчеләргә медицина ярдәме күрсәтү буенча проблемалар кимеме дип ассызыкладылар. Татарстанда моңа зур игътибар бирелә, диде Фәрит Мөхәммәтшин. Ул ерак районнардагы авыруларга беренчел медицина ярдәме күрсәтү өчен санитар авиация программасын үстерергә кирәклеген әйтте. Бу тәкъдим ассоциация карарына кертелә. Внимание обратить на санитарную авиацию. Территории республик, территории субъектов Приволжского федерального округа большие. Не везде есть площадки вертолетные для того, чтобы доставить из центра профессионального доктора или наоборот больного человека транспортировать в клинику столичную и так далее. Халыкны сораштырудан күренгәнчә, Татарстанда һәр 10нчы кеше ришвәтчелек очрагына юлыккан. Бу хәл бигрәк тә медицина, мәгариф һәм торак коммуналь хуҗалык тармагында еш күзәтелә. Ришвәтчелекнең сәбәпләре турында бүген Алмада бирмәдә дип аталучы форумда фикер алыштылар. Иртәгә 9 декабрь коррупциягә каршы көрәш көне форум шуңа багышлап уздырыла. Ришвәтчелек белән көрәш даими барса да, Татарстанда ел саен 1000-гә якын хокук бузу очрагы ачыклана икән. Әлеге форумның исеме җисеменә туры килә. Алма бирмә дип атала. Ришвәтчелеккә каршы көрәш һәм аны булдырмауның бер усулы үсеп килүче буынны балачактан гадел булырга өйрәтеп тәрбияләү. Шул максаттан балалар арасында менә шундый конкурслар оештырганнар. Алар үзләренең карашы мәшә сүрәтләрдә чагылдыра. Әлеге хезмәтләр турында безгә сөйләп бирсәгез иде. Менә инде Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министрлыгы 11 ел рәттән республика күләмендә ришвәтчелек балалар күзлегеннән дигән бәйге үткәрә. Быелгы елда шушы бәйгегә 810 эш кабул иттек. Аник татарча бер татарча рәсемдә язылган. Безнең мәгариф министрлыгы республикада 2 миллион татар яши. Безнең татар балалары татарча яза белмиләр. İnsanlar arasında var ile tatar tilinde yazılan insanlarda. Конкурста катнашучы балалар иҗади эшләрне татар телендә дә тәкъдим итсә, тагын да үтемлерәк булыр диде форумның күргәзмәсе белән танышучы Марат Әхмәтов. Пытаемся сегодня на этой площадке обсудить, какие есть дополнительные способы и возможности по минимизации коррупционных рисков. Ришвәтчелектән арынуның бер алымы дәүләт хезмәтләрен электрон форматка күчерү. Татарстанда бу тулысынча хәл ителгән. 300 төрле хезмәтне электрон рәвештә башкарып була. Шуңа да карамастан республикада һәр 10нчы кеше ришвәтчелеккә юлыга дип белгечләр. Кемдер бирә, кемдер ала. Ел сайын коррупция белән бәйле 1000-гә якын хокук бузу очрагын ачыклыйлар. Килгән зыян күләме 3 миллиард сум тирәсе. Бу мәсьәләнең бик нечкә һәм читрик икәнен танырга кирәк. Һәм шуңа күрә бик халык белән ачык эшләп, һәм аны бар мәсьәләдә хәбәрдар итеп, шул вакытта бөтен хукукый документларны шул ук халык белән киңәшеп, кешеләр белән экспорт төркемнәре булдырып, алар белән киңәшеп, бәлки инде гамәлдә булган менә бу программага да нидер үзгәрешләр кертеп, чөнки без шундый зур тизләнеш белән яши торган заманда хәзер, шуңа күрә һәр даими, һәр яңа туган көндә ниндер яңалык эзләргә кирәк. Ришвәтчелек иң киң таралган тармаклар медицина, мәгариф, торак коммуналь хуҗалыгы дип форумда чыгыш ясаучылар. Хәтта безнең ишегалды программасы буенча күп катлы йорт тирәләрен ремонтлаганда да хәрәмләшәләр. 4 сантиметра вместо 11 положенных. Асфальтның 1 сантиметр калынлыкта җәясе урынга ни бары 4 сантиметр гына салынган. Бер ишек алдында хәтта вак ташта җәеп тормаганнар. Иске асфальтны яңасы белән каплап куйганнар да бетте китте. Бөтенләй оятлары калмаган. Без аннары аптырыйбыз. Юллар җимерелә, халык зарлана дибез. Бу очракта акча бюджетка кайтарылды. Күп очракта хилафлыкларны кешеләр үзләре күреп ала. Бу мәсьәләдә халык контроль системасы киң кулланыла. Быел 80 мең мөрәҗәгать кабул ителгән, шуларның 4тән 3-е уңай чишелеш тапкан. Тик намуссызлар да бар. Такие есть вопросы, когда мы видим, что... Шундай очракларда була. Мәсьәләне хәл иттек, төзәттек дип, икенче яктан фотога төшереп җибәрәләр. Игътибар белән карый торгач, алай түгеллеге ачыклана. Ришвәтчелеккә каршы көрәштә журналистларның өлеше зур. Коррупционер, он как вурдалак. Он боится солнечного света и цвета телевизионных прожекторов. И сгорает в этом свете. Поэтому нам, конечно, нужно продолжить нашу совместную работу.
Форумда ришвәтчелек темасын яктыртучы журналистларын да бүләкләделәр. Олар арасында безнең хезмәттәшебез Алия Хайретдинова һәм Семни тапшыруында махсус проектлар продюсеры Татьяна Тимошенко да бар. Илдар Сафиуллин, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Бүген Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрында 8-нче тапкыр үзгәреш җиле татар җыры фестивале гөрләде. Эльмира Калимуллина, Алина Шарипҗанова, Илгиз Шайхразиев, Илнар Миранов һәм башка бик күп артистлар татар халык җырларын һәм ретро композицияләрне заманча, яңа аранжировкада, төрле стильләрдә яңгырата. Проект Татарстан рәисе идеясе белән тормышка ашырылды. Төп максат татар җырын Россия һәм бөтен дөнья дәрәҗәсендә танытуларга яңа сулыш өрү. Татар җырларын Сергей Долженков җитәкчелегендәге Симфа-джаз оркестрына кушылып, тере тавышка башкаралар. Җыр һәм моң тантанасыннан Инзилә Хөсәйнова. Инде 8-нче ел рәттән үзгәреш җиле исә дә проектта бер нәрсә үзгәрешсез кала. Татар җырының асылын, зәвыгын һәм аһәңен бөтен дөньяга таныту, ләкин гади форматта түгел, яңа, заманча яңгырашта. Сөләйманов фестивальның беренче сезоныннан бирле ел сайын катнашам ди. Аның өчен җырның мәгънәсен тамашачыга җиткерү, халык күңеленә моңыбыз аша үтеп керү мөһим. Безнең халык мирасында, фольклорыбызда бик күп җырлар, асыллары, матурларын гына без алып, үзебезнең хис кичерешләрдән чыгарып, инде менә декабрь аенда безнең фестивалебыз гала концертына чыгып чыгыш ясыйбыз. Менә татарларның Биби Сара җыры Латин Америкасы стилендә яңгырый. Аны тумышы белән Кубадан булган Элиана Санчес башкара. Голос һәм яңа дулкын проектлары җиңүчесе яшерми. Аның өчен бу бөтенләй башка тәҗрибә. Не так просто, потому что есть очень много звуков, которые у нас на испанском нет. Татарча җырлавы җиңел түгел, сездә испан телендә гомумән булмаган авазлар бар. Тик милизмнар шундый матур, моңалыс күңелгә үтеп керә торган. Илгиз Шайхразиев бүген опера сәхнәсендә кара күзлектән һәм ялтырап торган костюмнан ул соңгы җыр дигән композицияне диско-фанк стиленә яраклаштырган. Монда яңа җырлар, яңа солистлар менә, яңа стильләр без кертәбез, яңаша уйлыйбыз, номерның һәрбер номер өстендә эшли профессиональ музыкантлар, профессиональ режиссерлар. Фестивальның музыкаль продюсеры Вадим Эйленкрик бүген үзе дә сәхнә түрендә. Концерт өчен репертуар сайлаганда татар милли көйләренә һәрбер нотага аерым игътибар бирәм ди. Грандиозное шоу. Быелгы шоу грандиоз булачак. Без вокал, балет юнәлешендә бик үзенчәлекле номерлар әзерләдек. Оркестр уйнавы да үзенә күрә бер ямысти. Быел үзгәреш җилендә яңа исемнәр дә шактый. Елена Алмаева, Фарид Гыйззәтуллин, Майя Сайфуллина, барысы да саф татарча көйләр суза. И певцы, и артисты, различные инструменты. Монда җырны башкаруга гына түгел, музыка уен коралларында уйнау, биюләр белән баетуга да зур игътибар бирелә. Аны тыңлаганда тамашачы шушы җыр дөньясына чумарга тиеш. Яңа сезонда бөтенләй үзгә сәхнә бизәлеше, утлы шоу, костюмнар, иртәгә исә тамашачыны фестивальнең гала концертында көтәләр. Инзилә Хөсәйнова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Иртәгә Казанда Болгар радиосының милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасы була. Быел ул 11-нче тапкыр уза. Аны елның төп музыкаль вакыйгасы дип атыйлар. Бүген пирамидада көне буе генераль репетиция барды. Иртәгә сәхнәгә татар эстрадасының 30 популяр җырчысы чыгачак. Алар барысы да төрле номинацияләрдә алтын йолдыз сыны белән бүләкләнә. Шулай ук җыр авторларын бүләклиләр. Милли премия алучы җырчылар, ТМВ тамашачылары һәм радио тыңлаучыларның тавышы бирү нәтиҗәсе буенча сайлап алынган. Без ике сюжетны линияне бергә төреп барабыз. Ул да булса экранда булган бер төрле сюжет булса, анда Галиәскәр Камал театры артистлары белән яшь буын вәкилләре катнаша һәм әлбәттә сәхнәдә алып баручылар да үз линияларын, үз сюжетларын алып баралар. Монда бит инде кемнәндер башка кешеләр сайлап алмый, ә менә телевизордан күрсәтеп, тамашачылар сайлап алган җырчылар, сайлап алган җырлар катнаша шушы милли премияда. Шуның белән дә тамашачыларның барыбыз да күңеленә якынрак булган җырлар җиңеп чыгадыр дип уйлыйм мин. Әйтмешләтеге анда җырына гына димләр, матур җыр кирәк, бөтен кешегә үтемле, бөтен кешенең дә күңеленә үтә торган җыр белән генә монда кирип була.
Нинди җыр белән катнашасыз инде бу юлы? Үпкәләттем әллә? Үпкәләттем әллә, ник син шундый хәлдә, гаепләрем бармы алдыңда? Үпкәләмә җаным, аңлашып без барын, салма мине, салма якынга. Менә шулай. Сіз җомга көн вакыйгалары белән таныштыгыз. Хәзер рекламадан соң Айрат Шамс һава торышы турында мәгълүмат җиткерер. Сау сәламәт булыгыз. Тяжело платить по кредитам и уходит вся зарплата? А вы знали, что у вас есть законное право не платить по кредитам? Если нечем платить, звоните прямо сейчас. Центр списания долгов «Идель». 8 93 93 100 100. Главное предложение года. В Эксид-центре РРТ премиальные внедорожники Эксид с выгодой до 20%. Зимние шины в подарок. Подробности в Эксид-центре РРТ. 207-0080. 207-0080. Центр интегративной психотерапии «Эра». Профессиональная наркология. Анонимно. Круглосуточно. Улица Закиева, 4. Телефон 265-99-11. В местах, где движение регулируется, пешеходы должны руководствоваться сигналами регулировщика или пешеходного светофора, а при его отсутствии – транспортного светофора. Пешеходы должны переходить дорогу по пешеходным переходам, в том числе по подземным и надземным, а при их отсутствии – на перекрестках по линии тротуаров или обочин. На нерегулируемых пешеходных переходах пешеходы могут выходить на проезжую часть или трамвайные пути после того, как оценят расстояние до приближающихся транспортных средств, их скорость и убедятся, что переход будет для них безопасен. При переходе проезжей части дороги вне пешеходного перехода пешеходы, кроме того, не должны создавать помех для движения транспортных средств и выходить из застоящего транспортного средства или иного препятствия, ограничивающего обзорность, не убедившись в отсутствии приближающихся транспортных средств. Велосипедистам и водителям мопедов запрещается пересекать дорогу по пешеходным переходам, так что необходимо спешиваться. В ленте с 1 по 14 декабря недели халяль. Скидки до 48%. Хлеб, пестричинка, по-купечески 39,90. Ни өчен кешеләр майскиныкын ярата? Чөнки үзебезнеке һәрвакыт саф, сусым, кыяр, помидор собагында җитешкән. Җиләк җимешләре кызарып пешкән. Салат яфрагы, укроп, петрушка, свежий яшеллек әзер һәр ашка. Майский теплицалар комбинаты. Ел әйләнәсе витаминнар. Цветочный магазин «Теплица». Всегда свежие цветы для любых радостей жизни. Авторские букеты, композиции в корзине или коробке. Приятные мелочи и трогательные подарки в дополнение к букету. Требуются сотрудники на прием и распределение товаров на складском комплексе Wildberries. Опыт работы не требуется. Мы всему вас научим. Скачай приложение WebJob, заполни анкету и выбери удобное место работы. Ждем тебя в нашей команде. Исәнмесез? Сезнең белән мин, Айрат Шамс. Татарстанда аномаль түбән температуралар саклана. Хәзер тулырак. Бары тик яңа елга кадәр генә Daniel Master'дан үзегез теләгән корпус җиһазына 20% ташлама белән заказ бирә аласыз. Яңа, сезнең размерлар белән эшләнгән кухня яки шкаф купе турында хыялланасыз икән, иртәгәгә калдырмагыз. Бүген үк шалтыратыгыз. Казандагы телефон 2 167 166. Яндекс Погода сервисы мәгълүматлары буенча Орша, Яшелүзән һәм Балтачта алмашынучан болытлы. Урыны белән генә бераз кар явачак. Бик салкын була. Көндез 24-30, төнлә 30-32 градус. Бу Чүпрәле һәм Кама тамагында да бераз кар фаразлыйлар. Болытлы була. Көндез 23-25, төнлә 24-27 градус салкын. Чистай, Аксубай, Мамадышта алмашынучан болытлы. Урыны белән кар. Көндез -23-27, төнлә -25-32 градус. Яршаллыс, Түбән Кама һәм Актанышта аязучан болытлы. Көндез 26-28, төнлә 32 градуска кадәр салкын. Әлмәт, Бөгелмә һәм Баулыда алмашынучан болытлы. Кояш чыгачак. Көндез 24-27, төнлә 27-32 градус салкын. Республиканың туристлык шәһәрләрендә дә аномаль түбән температуралар фаразлана. Зиядә болытлы, урыны белән кар. Температура көндез -24, төнлә -27 градус. Болгарда көндезге һәм төнге сәгатьләрдә температура аерылмый диярлек. 23-24 градус салкын була. Алабугада температура түбәнрәк. Көндез -27 градус,
төнлә -30 градус. Казанда да салкыннар сакланачак. Киләсе тәүлектә алмашынучан болытлы була. Урыны белән бераз кар. Көндез 23, төнлә 26 градус салкын. Атмосфера басымы бик югары. Ул терекөмеш баганасының 778 мм тәшкил итәчәк. Җил төньяк көнчыгыштан секундына 1 метр тизлектә. Дымлылык 74%. Җирнең магнит кыры тыныч. Беренчел мәгълүматлар буенча көчле салкыннар киләсе атна уртасына кадәр сакланачак. Әлегә менә шулар. Безнең белән булыгыз.